Команды полные кефали, в Одессу Костя приводил, и все бендюжники вставали, когда... Қой жүріс, өйдегіз енді? Міне, бош ерге керек, бош ерге керек. Шушынды жауаплы кішілерге сәлем, құрметлі коллегалар. Сәлем бердік. Көресің ме? Біз ішке келіп жеткенше, алар әзірлер. Сіз біздің форматны білесің бе мен? Жоқ. Әйдеңіз оңлатабыз. Мұнда енді әлбәтте театр темасына бағышталған оралашу, һәм сіздің нешін шақырғанды білесіздер. Міне нешік жауаплы болғандар рәхәт, Бізден алда келіп отырғандар. Сәлі қой жүріп, сағада шулай келеміз, 2 сағат алдан кофебізді қоябыз, кофе ішеміз, әзірленеміз. Сіз тәнәрсі вақытында келдіңіз біздің яна. Рахмет, шуңа көрә біз енді башларға әзір. Сәлем біздің тыңлаушылар, қараушылар, тіләп қараушылар, тіләмеше қараушылар деп әйтергә яратабыз біз енді біз мұнда шоярып, сөйләшәбез, темаларға да керәбез. Һәм біз башта иң беренче чиратта Камал FM Фикер мәйданы. Исәнләшәбез. Хайрлы көннәр, дусларым. Сезне монда чакыруыбыз юкка гына түгел. Чөнки безнең Әлдермештән Әлмәндәр спектакльнең премьерасы булачак, Алла боерса. Эй, дөрес әйтәсең, балам. Сез кем ролен уйныйсыз? Шуны аңламас. Эй, бар күз алдына килеп басайын дейме? Сіз қарадыңызмы илеккесен? Шәүкәт абыйлар вариантын. Видеодан Шуннан башлыйк әле. Сез бу спектакльдә нинди рольләрне уйныйсыз? Шуны әйтегез әле безгә. Мен уйныйм. Әйбәт. Уйнагаш. Әйбәт. Әлмәндәрнең оныкшыгын Гөлфирә һәм Йезимбикә ролен уйныйм. 2 роль бездә. Мен инде Мансурны гына уйныйм. Оны гына кызыгып йөрүче җегет инде. Тагылып стрелеп йөрүче. Стрелеп йөрүме? Менә ничек менә шул сезнең мөнәсәбәтләр ничек төзелә анда? Стрелеп йөрүчеме яки инде Бусау дип. О! Мөмкин менә шундый хезмәтләр репетиция чыктыгыз гына, кичкенә генә бер диалогыгыз. Эзек кенә безгә Баранда спойлер. Кызык җире. Шул башыдыр инде. Кызык җире башка җире кызык түгел. Ахырда табанда уже теге более серьезныйрак сүзләр китә. Менә әйтегез әле, Гөлфирәне нигә сез безнең алда тумаган икән, Әллә нинди сораулар бирәсез? Ярамый менә. Ярамый. Үзегез уйлап карагыз. Мин уйламыйм шул. Уйламагач андый сорау бирмәгез. Авылда шулай инде сорауны уйлап торып бирмиләр. Тоталар да әйтәләр, шәһәрдә генә уйлаган булалар. Әйтерсең бездә артык җирләре бар. Алар да 2 аяклы, без дә 2 аяклы. Каз да 2 аяклы, тавык да 2 аяклы. Уйлап торып ала беләсез сез. Кара, шундук әйме, нинди мәгънә Туфан абының бүтән диалоглары аның шундук 1-2 генә сүз әйтелсә дә, тирән мәгънәгә ия менә бит. Авыл белән шәһәрне чагыштырып тиз генә һәм шул вакытта казда 2 аяклы, тавык да 2 аяклы. Каз буласыңмы, тавык буласыңмы, үзең сайлай инде, шундый фикерләр ята монда. Менә элеккеге спектакльдән аермалы буларак, хәзерге куелачак спектакль нинди үзенчәлеге бар? Бүтән серләрне Бөтенесен дә сөйләп бетерми инде. Ашмаска инде, аның аерыла, әлбәттә аерыла. Актерлар аерыла. Актерлар аерыла. Һәм менә сәхнәдә актерның үзен тотышы аерыла. Актерлар аерыла дигәннән шундук менә бүтән катнашучыларның Кемнәр катнашканын да әйтеп санап үтеп китегән. Әлмәндәр ролен инде. Рамил абый. Рамил абый Тохватуллин. Әҗәл ролен Эмиль Талипов. Шулай канда Хамдебану Исиапа Тохватуллина. Өммия ролен Алсо Каюмова. Мен Мансур ролен, шулай Ирхан. Ирхан. Составта. Райханның гүнисе. Искәндәр, бу Әлмәндәрнең улын Олег абый Фазылҗанов уйный. Евстигней бар. Мәрхүм Ирек Бахманов инагына, ха? Евстигней Илсар абый Мөхәммәд Калиев. Кемнәр бар икән? Минем рольдә тагы бер кыз Ләйсән. Бала, ник баланы Илсур. Илсур ролендә Юсуф. Һәм Әсфәндияр. Әсфәндиярның бер кызык әйбере бар. Репетициядә булган кызык әйберләрне сез дә искә төшерегез. Әсфәндияр, котлыйбыз, син бит Әлмәндәрдә уйныйсың. Минем анда составым бар. Күрсәгез алар шундый кызык, бер-берсен карап торалар, уйнаган име, аннан бер-берсенә замечаниялар. Син дөрес уйнамыйсың. Монда булайрак. Бу җәмәгать белеп торыгыз, 5 яшьлек балалар, театрда үскән артист балалары, театрда эшләүче хезмәткәрләр балалары, чөнки без менә
Иртән баш аягыз белән шумабыз да, әгәр дә син репетицияң бар икән, аннары спектакльң бар икән, шул кичке 11-сез театрдан чыгу юк. Шуңа күрә балалар һәр вакыт безнең белән. Сиңа моны күрергә язсын. Кызыклы мизгилләр дигәннән, кызыклы ниндидер вакыйгалар булдымы репетиция вакытларында? Һәрбер репетиция үзе бер кызыклы вакыйгалар белән, кызык вакыйгалар белән тулы ул. Мәсәлән, безгә бит шуның Аны аңлатып булмый, аны анда булырга сөйләп бир алайса, сөйләп бир. кирәк. Ниндидер импровизациялар, нәрсәдер калдырабыз. Менә кызыклы вакыйга дигәндә сез уйлый торыгыз, мин үзем сөйлим шушы спектакльгә кагылышлы бер мизгелне. Хәйрәгъзәл. Ник дигәндә, чөнки без әлеге спектакльне куючы җитәкчебез, театр сәнгать җитәкчесе белән үзебез Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә хәтта мебельчик булып эшләгәнебез бар иде. Мәскәү шәһәрендә гастроль бу 2006 ел, ялгышмасам, бик суык ел менә автобусның тәрәзәсенә менә моны хәлик кенә кырып өлгерәләр, ката шул хәлик йөрди торган чак. Һәм кеше театрда, малый театр дип атала инде, шунда без Әлдермештә Әлмәндәрне уйныйбыз. Без эшлибез. Шәүкәт абый мәрхүм Равил абыйлар уйныйлар сәхнәдә, без эшлибез. Илгиз белән пәрдәләр эләбез, сандыкларны килибез, тегесен, монсын. Хәзер бит Жириновский килә спектакльгә. Беренче ложада утыра Жириновский. Хәзер Равил абый Шәрәфиев әҗәл булып Әлмәндәрне куып җөргәндә, анда бер зур әйләнә ясаганда, шул ложага тотынып Жириновскийның якасына ябышмасынмы? Әйдә үзем белән алып китәм ди. Тегесе дә кулын бирде инде, уйнады мәрхүм урынчымакта булсын. Бәлки шуннан киткәндер дә. Әле шактый яшәгән. Аннан соң шактый яшәде әле бу. Әйдә үзем белән алып китәм ди. Тегесе дә карап тора. Давай дигән була. Менә шундый кызык мизгилләр. Һәм без анда бер пәрдәне менә дөрес элмәгән Илгиз белән. Тәрзә ачылырга тиеш, пәрдә дөрес элмәгәнгә күрә тәрзәгә ачылырга ирек бирмәй иде. Менә шундый бер кичкенә генә кызык вакыйга. Тагы бер кызык вакыйга, Равил абыйныкын сөйләдем, һәр Шәүкәт абыйныкын сөйлим, шулай ук дуга булып бирсен рухына. Мәрхүм Шамил Җинурсин гадәте бит инде. Без элек хәтерләсәгез, ул чорга эләксәгез, спектакль уйныйбыз да, шундук җыйнабыз да тиз генә вокзалга, чөнки кичке рейс бар, һәм шул ук уйнаган көнне үк кайтып китәйек. Һәм шулай ук Шәүкәт абыйның гадәте бар, су задырган. Аны инде бөтенсез беләсез, сузуның нәрсә икәнен, сузырга ярамаган икәнен дә. Хәзер Шәүкәт абый сәгатенә карап торый. Шәүкәт, сузма. Шәүкәт, сузма. Поездга керәсе бар, Шәүкәт. Әле пробка, Шәүкәт, сузма. Шәүкәт абый пәрдә артына чыкты шул вакытта. Нәрсә дисең? Шәүкәт, сузма, Шәүкәт. Поездга өлгермәйбез. Монсы Шамил безнең спорга килеп. Поездга өлгермәйбез, Шәүкәт, поездга. Нәрсә? Ничәдә поезд? 11:15 минутта. Хәзер сәгать ничә? 9. Шәүкәт, сузма. Ярар, сузмыйм. Сәхнәгә борылу гына булды. Нәрсә дидең? Тагы да сузыбрак үзе артка карый дигәндә. Сәхнә артына Шамил җырсын. Рәхәтләнеп елмая. Поездга соңга калдылармы? Юк, калмадык. Менә бит. Шуңа күрә Калмады. Сузырга Без кирәк. килеп тә җиттек, утырдык та, кузгалдык та. Менә шундый бик матур хатирәләр. Менә чагыштыру дигәндә, чагыштыру мәсьәләсе белән репетиция вакытында борчылдылармы? Искесен уйларлар инде, чагыштыра башларлар инде. Менә бары чагыштырулар булачак, игътибар итмәйбез, үз эшебезне эшлибез диде ул. Булачак инде ул. Качан булмаганы бар. Без менә күптән түгел Гүзәл белән сөйләшеп утырган идек, буфетта ул турыда. Гүзәл әйтә, без менә эшләгәндә, менә булай икән бу спектакльне куеп дигән шундыйрак сүзләр ишетергә туры килде. Бу чыннан да шулай. Менә икенче яктан ничектер башка караш белән сез шушы спектакльгә тотындыгыз кебек. Дем кабатлап эшләмибез инде элеккегә әйберне, ул бит инде алай булырга да тиеш түгел, ничектер. Карай ни матур сүз, дем кабатлап. Дем кабатлап. Кулланган юк әле. Яңа связь с космосом. Включение. Авызга карап торгач бит сүзгә килми. Бүтән үземә карап торам. Әйдәгез сүз булмаганда без ни эшлибез? Җырлыйбыз! Алла карга дигән эй асыл кыш.
Рәхмәт. Катнашалар җитсәксен белмиләр ул да. Biz jırlamayız. Булса да инде. Әйдә бергә җырлыйбыз. Алла карга дигән, әй асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска. Син тәүбә итсәң дә мин итмәдем, матур кызлар кышмаска. Син тәүбә итсәң дә мин итмәдем, чибәр кызлар кышмаска. Нинди дә булса. Ямсыз кызлар. Матур кызлар кыш. Ник туганыңда белмәгәч дигән сүзләр дә бар җәләң. Ник туганыңда белмәгәч? Ой белмәгәч. Ник килгәндә ой белмәгәч якты дөньяларга ник тудың? Гадилнең бик күп сораулары бар. Җыелды, без аңа сорау бирергә бирмибез. Шуңа күрә күп сораулар әзерләдек. Әзгенә әсәр буенча экскурсия ясап алыйк безнең тамашачыларга да. Так. Беренче сорау: Әлмәндәр әҗәлдән ничә тапкыр кача? Опа. Өчтү. Hazır. Син үзең беләсең шул? Беренче ул Японлык соғышта. сугышта булганда аны мин YouTube'та Сәнәк белән кадап 3 тапкыр, ибысы 4-нчесе. Сәнәк белән соңгысы. Бу хәзер килү 4нче тапкыр инде. Аннан соң әле тагын сазга батыпмы үлеп шунда килә бугай тагын. Менә Ансы 2 булды. икенчесе. Икенче сансы. Сәнәк белән кадагач Евстигней аны председатель булып Коткара эшләгән. бала. Һәм 4нчесендә инде менә 91 яшында килә. Хәзер спектакльгә. Икенче сорау: Әлбәндәрнең сугышта ничә баласы кала? Ничә диәле уланы? Так, 4 бала. 4 баласы кала, берсе исән иде. Өченче сорау: Әҗәлне кем Әлмәндәр янына җибәрә? Газраил. Израиль. Әлмәндәрнең дустының исеме ничек? Айдар Хафизов дип җавап бирделәр. Элек уйнаганнарда искә төшерик шулай. Стигни. Әлмәндәр картка нинди малай кирп йөри? Энекәшең. Илсур. Мин дә кирп йөрим. Алар гаиләләре белән Без йөриләр. гаиләләр белән йөрибез. Ул аңа нәрсә бүләк итеп калдыра? Алмагачлар. Алма бакчасын. Алма бакчасы. Күрше каршыгы нидән курка? Нидән курка, күрше. Хәмде банудыр инде ул. Нидән курка? Сүз чыгудан. Әлмәндәргә кияүгә чыгудан. Білмейм. Что-то мондай сорау. Сезнең вариантта нидән курка? Яки сезнең вариантта куркмыймы? Уяты ни тора дип кенә Бәлкем ул кешесе Чыгадан курка. сүз чыгудан. Бәлкем шулайдыр. Әлмәндәр карт бакчада нәрсә эшли? Даша. Даша төзи. Даша төзи. Әлмәндәр карт әҗәлгә ничек эндәшә? Анда эндәшүләр күп бугаймы? Анда отсебятиналар да күп. Аларны сатырга да кирәк түгелдер инде. Ну, Юк, аның анда прям алай именно әҗәлгә Собака дип әйтә ул аны. Собака. Собака. Әҗәлдин дигән юкмы? Әҗәлдин дигәне бар. Әҗәлдин. Собака ди ул анда, собака. Собака. Шуннан. Булды? Сораулар бетте. Бүтән җыр юкмы ни Әлмәндәрдә? Шырдый бирдий. Бар. Истигәйлә җыр. Син җырлыйсың, шырдый шулмы? Юк, ансын аерым җырлый. Аны Илсур Илсур җырлый әйе. Ә Евстигней белән алар җырлыйлар. Саруди Волгаруди девушка гуляла. Девушка гуляла. Күреп тора әйбәт әсәрләр бар спектакльдә. Аларның сәхнәсендә без китеп үзебезнең сәхнәгә зиләнә башлыйбыз бит тамышты. Дөрес кешенеккә кызыгып чыкмагыз. Алай жарамый дип өйрәткәннәр безне. Димәк, инде премьера көннәренә без тукталып аларны игълан итәргә кирәк. Иртәгә димәк пресс-показ сезгә уңышлар. Ни пух ни пира аның татарчасы бар. Ни җын ни кавырый сезгә ямагыз. Шайтанга. Унысы 11-12 премьера, 12 көндез вә кич. Килегез, хөрмәтле тамашачылар, билетлар юк, сатылып беткән. Әһәмияте турында. Менә бу спектакль нәрсә сезнең өчен менә? Әлдермештә Әлмәндәр дигәндә.
Без бит инде ул һәр вакыт колагыбызда, ул безнең тарихыбызда, легендар ничә 30 елдан артык барган спектакль мәсәлән, әйме? Кем генә килмәсен инде, Әлмәндәрне уйныйсызмы сән әле дип сорыйлар бит, әйме? Кая гына бармыйк без артист куегыз дигәч, яңадан, куегыз әле дип Әлмәндәр күпме- барамы сән әле диләр бит инде. Алар аңлам, бөтен кеше дә аңлап бетерми бит ул моментны, чөнки спектакльнең бар үз гомере, ул кеше гомере белән чагыштырып була, ул мәңгелек түгел әлбәттә һәм мен бер нәрсә мәңгелек түгел. Менә репетицияләрдә ахырына якынлашып килә. Күптән түгел генә башлаган исе, качан бетән дип тә уйлагансыздыр. Инде менә бетеп тә килә. Шуңа күрә репетицияләр сагындыра. Уйлаган юк әле вакыт күп дип йөридерик. Менә шул спектакльнең сезнең тормыштагы әһәмияте турында, урыны турында. Сез Безнең өчен сез туган чук чыккан спектакль бит инде. безнең өчен шундый зур вакыйга инде ул менә кабаттан шул Ул бик легендар җаваплылык эш. җаваплылык, без кабаттан шул спектакльдә уйнау. Без яшьләр өчен Җәмәгать, минем өчен дә бик зур горурлык, чөнки монда минем энем уйный. Менә бит. Һәм ул минем бабакайның уйнаган ролен Әйе. уйный. Менә О. шул Мансур роле минем өчен бик горурланам үземнең энем белән, энем вперед. Менә бит. Уянды. шул күбрәк җаваплылык инде. Нәрсә генә дисәк тә бу театр эчендә зур җаваплылык, зур батырлык безнең классигыбызның әсәре Туфан абый Миңнуллин. Мин дә оптырамаз, мин дә аның спектаклендәге костюмнан утырам, чөнки Гөргөри кияүләренең тәнәфсе вакытында гына килдем. Сезнең дә вакытыгыз кысан дигәнгә, алар җирләр рәхәтлән. Киемнәр киеп. Без әгәр дә сезнең сүзегез бетсә, без сезнең белән сау булашабыз. Әйдә сөйләшик инде тагы бер. Юк, әйтегез, данын фикерләр. Нәрсә әйтәсең? Юк, җибәрмәкче була бит инде. Мин шаяр. Премьер Була спектакль уйныйбыз. Ничен ни каврый теләдек. Әйдә сезнең үзек белән башлагач, ахыргы үзегезнең сүзләре белән дә төгәлләyin сезнең белән әңгәмәне, чөнки безнең әле тагы бу чыгарылышында дәвам итәсе бар. Илгизә бер күзе белән карап тора тегендә әнә. Әйдә синрәк җитдирәк. Акыллы фикерләр әйтеп Әйдә, болай. күбрәк. Газимеш, Илгиз Газимеш хәзер. Син нигә миңа яратам дип әйтмисең? Син яратмыйм дип әйтерсең дә. Ә мин алай дип әйткәнче уйлап карамын. Яратам, Гөлфирә. Менә бит. Чынлапмы, Мансур? Яратам. Җүләрне кычкырасың кешеләр ишетә. Ишетсен. Дөньяда беркем дә юк, без икәү генә дип Җүләр бетерәбез. Мине кая куясыз, мин бар бит әле дип Әлмәндәр бабай эндәшә. Менә бит. Афәрин. Ничен ни каврый уңышлар сезгә. Барыгыз, тоткарламыйбыз. Безнең нәрсәләр калды димәк, без афишаны санамадык әйме? Без әле һәр санары туган көннәребезне, Булачак яңалыкларны. безнең параллель рәвештә булган проектлар турында да сөйләшеп китик. Ул Кайсылары? шулай ук Айдар Җаббаров хәзерге вакытта Туган Батыр спектакле өстендә эш алып бара. Туган батырга без беләсезме, күп исемнәр куштык. Мен дә чөнки катнашам. Без гомумән пьесаны әзрәк читкә алып куйдык. Һәм ул безгә этюд формасында төрле максатлар бирә. Менә әкият булгач бит инде әкият дип әйтеп булмый инде аны. Бөтен гаилә белән килеп карый торган менә шундый бер спектакль булырга тиеш. Ул шул чиратта балага да, әти-әнигә дә, әби бабайга да кызык булырга тиешле формат алына монда. Һәм без моны эшләп карар өчен анда ике җир бар. Хәзерге җир бар һәм теге дөнья җире инде менә. Бу дөньяда булган әйберләр яшәүнән туктагач менә шул кеше генә түгел, мәсәлән, берәр һәйкәл анда яки йорт. Нинди формага керә шул дөньяда? Әйе. Менә мәсәлән бит инде биналарда мәңгелек түгел, күп мәчетләр җимерелгән яки йортлар җимерелгән, әйме, алар урынына яңадан төзегәннәр бит инде. Менә шул йорт мәсәлән кешенең менә элекке мунчасы булган ди гадәттә алыйк. Ул һәр яңаны төзим дип мынсын бит инде тотмый. Насыл ясүтеп ата, һәр бер нәрсәнең җаны бар дибез бит инде. Ул менә шушы сүтеп аткан мунчаның тегендә булган Әйе. җаны. Кызык. Ва, күрәсез? Әйбәт. Менә шундый максат теге дөньяда булган әйбер инде ул булуыннан туктагач, аның тагы бер тормышы бар дип күз алдына китереп, менә шундый этюд мәсәлән бер әйме. Кызык. Һәм супер көчкә, нинди супер көчкә иясең син? Менә бер көнне бүлмәдә актерлар йөрде. Йойолар нитеп, Әйе, шуны этюдлар уйлап, таякларны Менә әйләндереп мәсәлән утырдылар. бер супер көч аны бер яшьләр күрсәттеләр. Мәсәлән, берәү алдан белә нәрсә буласын, бер 3-4 секунд. Телефонын алма, шалтырый хәзер. Шамида единде, нәрсә әйтер инде этюдлар эшлибез. Кызык. Әйбәт. Суперспособность. Кызык. Шулай ук безнең Лилия Әхмәтҗанова
Хади Такташ. Хади Такташ турында спектакль чыгара. Инде хәзер яшьләр яратсыннар, инде хәзер яшьләр сөйсеннәр. Мәхәббәт ул иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яшәртә. Тиле яшьлек ярты гомерен бирә, аның хисе белән яңарта, аның хисе белән янарга. Син Мукамай дустым, әллә нишләдең? Әйе, без менә Адел белән Син халык вариантын беләсеңме? Син Мукамай әллә нишләдең, төнлә торып колагым тешләдең. Мәңге онытмасмын бу эшеңне, колакта калган синең тешеңне. Кызык. Без Адел белән шушы спектакльдә катнашабыз әлеге вакытта Менә бит сез дә эш белән мәшгуль. Әйе, хәзер без тирәннән алып Хади Такташның тормыш юлын, шулай ук аның менә Гадел Кутуй белән булган мөнәсәбәтләрен, шулай ук Минский белән булган мөнәсәбәтләрен эштән Тәнкыйтьчеләр турында. тәнкыйтьчеләр турында актарып, шушы төрле мәгълүматны җыярга тырышабыз. Менә без белмәгән шундый берәр кызык мәгълүмат. Әйе, менә хәзерге вакытта без төптән алып җидегәнчеләр белән кызыксынабыз. Җидегәнчеләр дигән шундый оешма булганмы ул, булмаганмы? Без менә шуны хәзер ачыкларга тырышабыз. Әйе, төрле менә Сүзе булгач, үзе булгандыр инде. чыганаклардан эзләп, шушы бертик мәгълүматны җыеп барабыз. Кемнәр инде ул җидегәнчеләр? Нишләгәннәр алар? Җидегәнчеләр, алар буржуаз, буржуаз, ничек дип әйтергә, Адел ярдәм итә миңа. Буржуазлыкка каршы булып, үзенең юк, дөрес әйтмим. Киресенчә, Ниндидер хәрәкәт икән аңлашыла инде. пролетариатка каршы булып, үзләренең менә шулай ничектер үстен куеп яшәргә тырышканнармы инде, Үзләренең теге иҗатларын, сбор шундый үзләренең направлениеларын нитеп күтәреп дип әйтимме. үзләренең иҗатларын алар ничектер хәзерге булган шагыйрьләрдән өстенрәк куйганнар дип. Иҗат кешеләр инде булар. Әйе. Һәм дә инде менә Гадел Кутуйның нишләп Такташ үлгәндә аны җирләгәндә кертмәгәннәр. Кем аткан Такташка? Күп чыгарганнар аны. Әйе, менә шушындай сораулар белән без Алар хәзерге дуслар вакытта булган. янып яшибез. Менә ничәп чыгарып җибәргәннәр аны. Такташ ничек үлә? Безнең бер вариант бар, ләкин без аны әйтеп тормыйбыз. Нигә? Аннары тапшыру беткәч Исәнин кебекме? Юк. Әйтербез, ләкин официаль чыганакларда ул Аурудан үлгән. Әйе. Чыганаклар бик күп фикерләр төрле. Шулай. Кызык булган анда. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең арагызда берәр нинди шундый мәгълүмат белән Такташ дигәннән бер сер әйтим инде. Хәтерлисезме, без сезнең белән җир уллары трагедиясын укыдык. Укыдык. Әйе. Ул эфир чыктымы? Чыкмады әле. Юкмы ни әле? Тиздән булыр. Без менә Такташның җир уллары трагедиясын рольләргә бүлеп укыдык. Райхан Гадел һәм үзен башкаруында сезнең хозурыгызга аны тәкъдим итәрбез, Алла бирсә. Беләсезме, бер сер ашам. Әллә куябызмы? Сез куясыз бит Такташ турында. Такташның, Алла бирсә, бөтен шигырьләреннән торган аудио җыентык чыгачак. Безнең театр башкаруы менә тагы бер чара Такташка багышланган. Ансы сер белерсез. Алмадагы үзе инде әлбәттә. Ярый. Син укырсың. Кем башлап укыр? Син укырсың. Син укырсың дигәннән Гадел укып китә әле безнең афиша белән таныштыра әле безне. Афиша. Универсаль зал 9 апрель Сары елга. 11-12 апрель Сеңелкә спектакле. Шәрек залы 10-11-12 апрель Сөеркә. Зур зал 10-11-12 апрель премьера Әлдермештән Әлмәндәр спектакле. Камера залы 11 апрель Без 41 ел балалары 12 апрель Куктау. Күктау. Гафудис Күктау. Биттеме? Әйе, хәзер безнең туган көн. Афишаларга килгәндә, әйдәгез без тагы бер мәртәбә игъланны әйтеп үтик. Чөнки бу безнең авырткан сөяле безгә әйләнде. Нәрсә генә дисәң дә, алданучы бик күп тамашачылар бар. Шул билет алу мәсьәләсендә. Чөнки менә бик өлгерләр, елгырлар, хәйләкәрләр бик күп итеп билет сатуга чыгу белән алып куя да, инде башка ресурсларга урнаштырып, аларның бәяләрен арттырып, рәхәтләнеп сатып, кешене алдап, акча эшләп ята. Хәтта
bir biletni берничә мәртәбә кабат-кабат бүтән кешеләргә саткан очраклар да бик күп. Шуңа күрә һәр вакытта да андый тамашачы килгәч ул театрны гаепли башлый. Зинһар өчен билет алганда игътибарлы булыгыз. Аларны башка ресурслардан алмагыз. Бары тик безнең үзебезнең Камал театры сайтында яки инде театрның кассасында театрга килеп тә була. Камал театрының сайтында теркәлү үтеп була. Регистрация дип атала ул. Һәм анда инде бөтен мәгълүмат сезгә кайчан билет сатуга чыкканмы, чыкмаганмы һәм аларның төгәл дөрес бәяләре. Чөнки бездә анхалlik бәяләре юк. Бездә бөтенләй бер анхалlik халык эшләгән уртача аның бар 500 сумлыгы да бар. Әлбәттә иң кыйммәте дә бар. 4-5 меңлеге дә. Шуңа күрә, мәсәлән, 1 меңлек билетны да 3 мең итеп ясап алдап сатучылар бар. Бүрек андый хәйләкәр зыян китерергә теләүчеләр кулына ләгә күрмәгез. Ул инде безнең билетларны дөрес алу рәсми сайтыбыз, үзебезнең Камал театры сайтында регистрация узып, һәм тагын 1-2 кассирру һәм билетонда гына сатыла электрон форматта. Башка шыганакларда юк, зинһар өчен. Чөнки безнең хезмәттә булай әрәм китә һәм Сезнең дә кәефегез төшә. Сезне дә алдалап акча эшләп яту дигән сүз бит инде бу. Хәзер туган көннәргә күчик. Их, туган көн, туганнар җыелган көн, дус ишләрем белән бергә күңел ача торган көн. Кара, мин дә җырладым әллә? 9 апрель безнең Айрат абый Арслановның туган Китәле бар көне. Марта. Китәле. Котлыйбыз чын күңелебездән. Айрат абыйның үзен генә түгел, хәтта мартынсында котларга кирәк. Аның ите бар. Аның ите хәтта кайбер спектакльләрдә катнашып, менә инде тамашачыларның мәхәббәтен яулап алкышларга күмелә. Айрат абый туган көне белән. Биттеме туган көннәр? Камал FM. 12 апрельдә әле безнең космонавтика көне. Әйе, космонавтика көне. 7 ноябрьбез бар бит әле, артта калган. 7 ноябрь. Әйе. Сәламәтлек көне. Апрель. Ой, апрель. Менә Мин шулай. һаман да ноябрьдә кебек. Күңел һаман шулай төзелсен. Безнең атна Сәламәтлек белән шифр шуша. сәламәтлек белән башланып китте, башланды. 7 апрель безнең Сәламәтлек көне иде. сәламәтлек көне име? Әйе. Шулай спорт көне. Спорт көне. Син шөгыльләнәсең Син спорт бренди. белән шөгыльләнә башладың. Бренди спирт белән шөгыльләнәсеңме син? Мин спорт залга йөри башладым. Шулаймы? Йөзә Сизелә. Безнең Бик мәхәббәт тиз генә сизелми инде ул. Мәхәббәт эвендә кебек. Теге Фирзәт образы бар бит таза кеше инде дә бизнесмен. Мин бит аның өчен күпме тырыштым. Кызның мәхәббәтен яулау өчен тырышан җигет. Күпме спорт залларга йөрдем, ябыктым. Сизелә дидегез. Әйе. Җәмәгать, менә миңа карыйсыз, мин алдым үземә абонемент. Залга йөрергә. Минем Кулланган йөрергә вакытым юк, чөнки мин менә театрга килеп керү белән, әгәр дә минем шундый сәгатем бар икән, булса икән, анда бер 10 мең адымнан артык точно чыгачак. Көндәлек нормадан арта инде. Әйе, Чөнки театр бик зур, Аллага шөкер, 57 мең квадрат метр. Менә әгәр дә син чакыралар икән, әйдә кил әле мин монда дип, син Ярты көн үтәргә Әллә каян, Йөргәнче. Йөргәнче. Рәйхан, син кая? Мин гримеркада универсальныйга киләле зинһар. Маршрутын сөйләле менә Юригә. Кайдан барга? Гримеркадан универсальныйга. Универсаль залга. Так, мин 3нче этажда булсам, мин чыгам башта фойедагы коридорга, фойедагы коридор буйлап барам берничә минут, аннары Буфеттан узасың. Әйе, анысы башта китапхананы үтәргә кирәк сиңа. китапхананы, буфетны, кече репетиция залын, аннары костюмерлар, утыра торган, костюмнар саклана торган җир бездә. аннары 3 лифтны, аннары тагын 2 лифтны, аннары Аннары балкон ложасы. балконнан барабыз дигәндә. Узын коридордан барасың да, лифтны табасың. Менә булай иттереп барып, анда шундый зигзаг коридордан. Аннары табасың да лифтны, төшәсең аска универсаль залга, һәм шунда инде ишекләр ачылгач, син универсаль залда буласың. Ой, килеп җиттем дип куясың. Әйе. Ким дигәндә бер 5-10 минут. Туган көннәрне әйттек, афиша белән таныштырдык. Кунакларыбыз белән без инде алдан ук сөйләшеп куйдык. Аларга уңышлар телибез һәм сезне премьерга чакырып калабыз. Шулай. Җәмәгать. Ник шундый теге Шрек мәчете килеп барады. Шрек мәчете. Без бит килеп кергәндә репетиция дип әйткән идек. Безгә бит репетициягә барырга вакыт. Җәмәгать, без җәелеп утырабыз. Әйдәгез тизрәк киттек. Мин дә спектакль Спектакль бит инде, әйдәгез. Шурали операсы. Шурали операсы. Салбулаших.
Камал! FM Fikir Мәйданы. Кунакларыбызга рәхмәт. Сезгә Камал FM белән булу. Вакыт